Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үз хадисендә безгә шундый мөрәҗәгать итә: "Я Аллаһның куллары, арагызны бозмагыз." Бу беренче. Бер-берегездән борылмагыз ди. Бер-берегезгә ачуны чыгармагыз. Бер-берегезгә хөсетлек белән карамагыз. Хөсетләнмәгез. Менә бу мөрәҗәгатьтән Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безгә бердән бер булырга куша. Бүленмәскә, бер уммат, бер җәсәд булырга безгә Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кушып тора. Һәм һәрбер мусульманның без беләбез дәрәҗәсе зур. Шуңа күрә илемтәнне измәскә тиешбез без бер-берегез белән. Кайбер шартларда юридик, фикъ ягыннан ихтилафлар, төрле разногласиялар бар галимнәр арасында. Ләкин шул ихтилафлар безнең арабызда бозмаска тиеш. Бер сахаба әйтә, мин ди Умар ибн Хаттаб белән 100 ничә сорауда башка фикердә ди. Ләкин шундый дәрәҗәдә мин Умарны яратам ди. Әгәр дә миңа әйтсәләр, Умар ибн Хаттаб бу этне ярата дисәләр, бу этне дә мин яратыр идем ди. Менә шундый дәрәҗәдә Умар ибн Хаттабка мәхәббәте зур. Шуңа күрә нинди генә бездә юридик фикъ ягыннан мәсьәлә бер кеше бер фикер белән йөри, икенче ике фикер белән йөри, безнең арабызны бозмаска тиеш. Һәм инде бүгенге көндә без беләбез, Шәгъбан аена без синә кирдек. Ничек бу мәсьәләгә карарга? Ничек бу айда булырга? Нәрсә эшләргә кирәк дигәндә, ураза тотуну арттыру мустахаб айлары бар. Һәм шул айлар арасында без беләбез беренче харам айлары бар. Ул булса Зулкаада, Зулхиджа, Мухаррам һәм Раҗаб айлары. Шуның араларында Шәгъбан айы да. Һәм моның арасында Рамазан аенда ураза тотучыларга Шәввал аеның 6 көне анда керә. Айшадан хадис килә. Мин Пәйгамбәремезнең Рамазаннан башка тулы ай ураза тотуны күрмәдем ди. Иң тулы ай тоту кашан Рамазан аенда гына. Тулы ай тотканы юк иде башка айларда. Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм ул Айша дәвам итә. Һәм Шәгъбаннан башка айларга караганда күбрәк ураза тотуын күрмәдем. Иң күп ураза тотты Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Шәгъбан аенда. Усама бин Зайддан килгән хадис. Мин әйттем ди, я Расулуллах, Шәгъбанда шикелле башка айларда ураза тотуны күрмәдем ди. Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шунда җавап бирде. Ул әйтте: "Ул ай Раҗаб һәм Рамазан арасында кешеләр ул айга игътибар бирмиләр. Бу айда кешеләрнең гамәлләре дөньяларның Раббыларына, ягъни Аллаһ Раббыбызга күтәреләләр. Мин гамәлләрем күтәрелгәндә ураза тотучылардан булырга яратам." Бу хадис Абу Давудтан килгән, Насайдан һәм Ибн Хазимдан. Аны сахих кылды Ибн Хазим. Бу турыда без аңлыйбыз. Әгәр дә Шәгъбан аенда ураза тотсаң, бер яктан сөннәт үтисең, шафаәткә лаеклы булга дәрәҗәң арта бер яктан. Икенче яктан, һәрбер көн белән без үзебезне җәһәннәм утыннан 70 елга ирак кылабыз. Ләкин бу айда тагын бер төн, кызык төн бар. Аны атыйлар Ләйләтун Нисф. Безнең кавымда ул таралган Бараат кичәсе дигән сүз белән. Шунда аның исеме бар. Ләкин асылда Ләйләтун Нисф дип атала. Ни өчен? Чөнки ул Шәгъбанның уртасында була. Шәгъбанның уртасының төне була. Һәм менә бу мәсьәләгә караганда күп хадислар заиф булалар. Изелгән хадислар киләләр бу мәсьәләдә. Ләкин араларында сахих силсилә белән безгә килгән бер хадис та бар. Пәйгамбәрimiz Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәбәр бирә: "Инна Аллаһа ла яттали'у фи ләйләтин нисф мин Шәгъбан фаягфиру ли җами'i халқи илля ал-мушрик ау мунафиq." Хакыйкатьтә ди, Аллаһ Шәгъбанның уртасында булган төнне карый. Безгә карый. Һәм мушриклардан, мунафиклардан башка бөтен үзенең мәхлукларын гафу итә. Бу хадис Ибн Маҗиһтан килгән. Һәм менә бу төнгә карата бер махсус намаз, бер махсус дуа,
Бар микән Пәйгамбәребездән һәм сахабалардан килгән. Алардан килгән bir махсус дуа, bir махсус намаз безгә килми. Ләкин бу төнне гыйбадат кылу табигыйлардан килә. Табигыйлар кемнәр алар? Алар менә шул сахабалар Пәйгамбәрне күргән кешеләр, шулай бит һаманнардан белем алганнар. Сахабаларны күрүчеләр, Пәйгамбәрне күрмәделәр алар. Бу табигыйлар дип атыйлар. Менә алар вакытында бу кайберләр арасында таралды. Һәм моны турында Ибн Раҗаб әйтә. Лукман бин Амир, Халид бин Магдан, Әһлү Шамнан булган табигыйлар бу төннең дәрәҗәсен күтәрделәр ди. Һәм шул төнне күп гыйбадәтләр кылдылар ди. Алардан, шулардан, шул кешеләрдән, табигыйлардан бу килгән нәрсә. Һәм бер Гата бин Ясар дигән бер табигый шудан бер сүз әйтә. Ма мин лейлатин бa'da лейлатил кадр афдалу мин лейлати нисф мин шаъбан. يتنازل الله تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا فيغفر لعباده كلهم إلا المشرك مشاجر أو قاطع الرحم. ليلة القدر'dan faziletlilik tün yok illa Şaban'ın ortasının tünü. Allah аңа тиңдәш китерүчеләрдән башка, тарткалашучылардан башка һәм туганлыкны изүчеләрдән башка бөтен кулларын гафу итә. Бу табигыйдан килә сүз. Шуңа күрә алар вакытында шул төнне гыйбадат кылучылар булдылар һәм шулар кем гыйбадат кылмыйлар. Әш-Шафиғи шундый матур сүзләр әйтә. Дуга 5 төндә гафунда безгә мәгълүмат килде ди. Нинди ул төннәр? Җумга төне ди. Бу Шафиғидан килә. Гаитләрнең 2 төне ди. Раҗаб аеның 1-нче төне һәм Шаъбанның уртасы. Бу Шафиғидан килә. Ә инде шул көнне, ягъни шул көнне ураза тоту ничек? Анарга бу төнгә лаеклымы? Төн белән барамы ул, төн белән түгел микән? Бу уртасы бит инде Шаъбандан килеп чыга. 13, 14, 15 көннәрне һәрбер айның ураза тоту сөннәт булып тора. Шуңа күрә ул шул көнгә туры килә. Һәм шул көнне ураза тоталар, чөнки бу 13, 14, 15 дигән көннәргә килә. Бер яктан, икенче яктан бу Шаъбан айы. Шаъбан аенда ураза тоталар бит. Гыйбадат кылу бу төндә. Әгәр дә кеше гыйбадат кылса, анарга бер кеше дә каршы килергә тиеш түгел. Чөнки бу табигатьләрдән килә. Һәм әгәр дә кеше, башка кеше бу төндә гыйбадат кылмый икән, анарга да, аны әрләргә, ачуланырга кирәкми. Моның турында да без онытмаска тиешбез. Чөнки без мусульманнар бердән бер булырга тиеш. Бу юридик, фикъ мәсьәләләр. Һәм монда ихтилаф булырга мөмкин. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям безгә хәбәр бирә. Үзенең мәхәббәтләрендә ди, үзенең рәхмәтлектә ди. Иманлы кешеләр бер-берсенә İmanlı kişiler bir organizm şekilde di. Eğer de birer ağza avurtsa di, bütün tane cesedi anarga avuru bilen cevap bire. Şunun turunda biz maska tiyişimiz. Bu yuridik meselelerini bizne tarkalarga tiyiş değil. Biz Müslümanlar, biz bütünümüz bir Allah'a buysınabız, bir Allah'a gıybedet kılabız, hem birdendir bir bularga tiyişimiz. Allah Teala her birimizge nasip etseydi tarkalmaska birden bir bularga. Subhaneke Allahumma bihamdik, la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Vallahu semi'ud du'a. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulih Muhammed.